Кеше гомерен чырларга билергә артык килешми дә торгандыр. Берәүләр бала чактан бик соң чыга, кайберәүнең яшүсмер вакыты озакка сузыла. Ә бүген тапшыруга килгән котлау хатында сез бик иртәшен ир-ат булып, үз кулына гаилә башлыгы вазифасын алып, яраткан тормыш иптәше, кадерле әти, сөеп туйгысыз бабакай, хөрмәтле ул, якын дус, гадел туган була алган якташыбыз Тюкаев Наил Ахметович турында булыр. Бүген 8 апрель көнне ул үзенең 55 яшьлек матур юбилеен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гөлсинә, балалары Илмир, Альбина һәм Ренат, Надя, оныклары Динар, Айлана, Амир котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле кешем чын авыл баласы буларак бар эшкә дә чыныгып үскән егет булып җитешә. Шуңа да батыр һәм матур егеткә гашык булып, гаилә корган матур көнебез хәзер дә хәтердә минем. Ул көннән алып күпме сулар акты. Авырлыкларны җиңә килеп, шатлыкларны уртаклашып, без бүген синең гүзәл бәйрәмеңә ирештек. Наилемне минем як туганнар да үз кешеләре сыман кабул иттеләр. Аны үз абый-энеләре сыман бик якын күреп яшиләр. Чөнки тормыш иптәшемнән аларга карата да бары хөрмәт бирки. Алар гел синең Аллага шөкер тормышың уңды дип шатландылар. Һәм мин кабат үз гаиләмә карап, дөрес, шөкер Аллам дия торган идем. Син гомере буе без дип акталып яшәдең дә яшисең дә. Рәхмәт сиңа ихластан миңа хатын-кыз бәхете татырга мөмкинлек биргәнең өчен. Мин гомере буе сөеп һәм сөелеп яши алам. Шул үзе зур бәхет ул җаным. Раббым, алдагы көннәрдә дә балаларыбызның, оныкларыбызның бәхетләренә куанып, бергә тигез, матур гомер итик. Саулыгың алтыным какшамасын. Мәхәббәтебез 100 яшькәчә сүрелмәсен. Тагын бер ел үтеп китте менә. Бер көн кебек кенә тоелды. Әле кичә генә язлар иде, җәйе, көзе кая югалды. Әллә безнең мәхәббәтме көчле? Сизми бездә вакыт агышын. Ишетәбез икебезнең бергә ярсып типкән йөрәк тавышын. Бер-беребез өчен янып, көеп, яшибез без сөеп, сөелеп, яшь чактагы кебек элеккечә яратабыз һаман өзелеп. Синең өчен чыга һәр көн кояш, синең өчен ата ал таңнар. Туган көнең белән котлап бүген кызыл чәчәк аткан яраннар. Бар табигать котлый сине, күрше, таралганнар күктә болытлар, әкрен генә искән талгын җилләр бит очыңнан үбеп узалар. Мин дә котлыйм сине җан кисәгем. Бәхетле бул һәр көн, һәр сәгать, шатлык куанышлар артып торсын, һәм әлбәттә бул син сәламәт. Әткәебез, күз нурыбыз, гафу ит безне, әгәр борчулар китереп сине ялгыш кына рәнҗеткән булсак. Һәр хатабызда да без синең сыман сабыр булырга тырыштык. Синнән үрнәк алып сынмыйбыз, яңадан торып басып алга атлыйбыз. Алда да без ышандырабыз, сезнең горурлык булып торырга. Әгъныкларың сине яратып шулай ук Алла бирсә шатландырып торырлар. Әтиебезнең күркәм сыйфатлары булса әгәр һәрбер иратта бар хатын-кыз көчле терәк тоеп яшәр иде дибез рәхәттә. Сабыр холык, тынгы белмәс йөрәк, уңган куллар, әти куллары. Әтиемә Ходай гомер бирсен, тигез булсын тормыш юллары. Киңәшләрең һәр чак төпле синең, ярдәмеңне тоеп яшим мин. Синең белән һәр көн шын йөрәктән горурланам әти, яшәрмин. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрми, гомер көзен тыныч каршыла. Рәхмәтемне әйтеп газиз кешем, башым ям синең каршыңда. Кадерле Наил Ахметович, яраткан тормыш иптәшегез һәм бала оныкларыгыз сезне чын күңелдән яратып, иң изге теләкләр белән бергә күркәм җыр бүләк итәләр. Кабул итегез, юбилеегыз котлы булсын. Тормышымның тиңсез бизәге син, ышанычлы, ныклы терәгем, син булганыга күрә янәшәмдә, тыныч тибә минем йөрәгем. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә
кайтып, ихлас күңел белән сөюче. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас минем беркемдән. Син сөюне саклый белгәнгәме, шулук хисләр миндә сакланган. Ярый әле сине миңа кадәр җирдә